Бүгін Татарстан матбугаты көне. Шул уңайдан Республика Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин масса күләм мәгълүмат чаралары, матбугат, полиграфия тармагы хезмәткәрләрен, ветераннарын котлады. Үзенчәлекле, бай тарихлы журналист, репортер, хәбәрче һөнәре җәмгыять өчен һәр вакыт кирәкле, гаять әһәмиятле булды. Татарстанның гаммәви хакимият органнары ачыклык һәм хәбәрдарлык принципларына нигезләнеп, озак еллар дәвамында барлык масса күләм мәгълүмат чаралары белән нәтиҗәле хезмәттәшлек итә. Тирәнтен аналитик мәкаләләр, күңел ачу, фәнни, танып белү тапшырулары, мәдәни агарту, балалар өчен программалар Татарстанның һәр масса күләм мәгълүмат чарасының рәхмәтле үз укучысы, караучысы, тыңлаучысы бар. Россия Федерациясендәге бүгенге вазгыятьне игътибарга алып, төрле ялганга, фейкларга, ачыктан-ачык провокацияләргә каршы туру аеруча әһәмиятле булып тора. Шушы глобаль мәгълүмати каршылыкта сез безнең иң төп таянычыбыз диелә Фәрит Мөхәммәтшин котлавында.